Татаринформ мәгълүмат агентлыгында без Казан Федераль университетының филология һәм мәдәни ара багланышлар институтына быелгы кабул итү кампаниясе нәтиҗәләре һәм яңа укыту программалары турында сөйләшәбез. Безнең спикерлар Рамил Мирзахитов, КФУның филология һәм мәдәни ара багланышлар институты җитәкчесенең уку-укыту эшләре буенча урынбасары, шул ук институт җитәкчесенең халыкара эшчәнлек буенча урынбасары Гөлнара Садыкова һәм КФУның татаристика һәм тюркология югары мәктәбе җитәкчесе Әлфия Юсупова. Исегезгә төшерәм, Татаринформ матбугат конференциясен сез онлайнда карый аласыз. Әгәр дә онлайнда караучы журналистларның сораулары булса, шәрехләргә языгыз. Һәм инде беренче сорау сезгә булыр, Рамил әфәнде. Быелгы кабул итү кампаниясе нәтиҗәләре кызыксындыра безне. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле журналистлар. Хәерле көн. Иң беренче барыгызга да безнең белән очрашуга килгәнегез өчен зур рәхмәт. Бу безнең традициягә әйләнеп китте буга инде. Узган елда шушы кабул итүләрдән соң без җыелышып, үзебезнең институт җитәкчелеге белән сезнең алда отчет тоткан идек. Быелгы кабул итү кампаниясе да безнең уңышлы гына тәмамланды. Дөрес әйтеп тәмамланды ук дип әйтеп булмый, чөнки biz сентябрь ayında da чит илдән килгән абитуриентлардан экзаменнар алабыз. Менә бүген дә безнең экзамен бар. Чит телдән 15 көннәдә булачак һәм безнең төгәл саннар бөтен институт буенча соңрак булачаклар. Шушы чит ил студентларын кабул итеп бетергәч, ләкин Россия студентларын инде менә 1 сентябрьгә хәтле берничә поток белән без кабул итеп бетердек һәм Россия студентлары буенча без отчет бирергә әзер. Быел филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына барлыгы көндезге бүлеккә 232 бюджет урыны бирелгән иде. Аның 129-ы бакалаврларга, 80-ы магистрларга бу бюджет урыннарын без тулысынча яптык. Читтән торып уку бүлегендә 128 урын бирелгән иде, 75 бакалавр урыны һәм 53 магистр урыны. Бу бөтен урыннарга да институт буенча зур гына конкурслар булды, төрле конкурслар төрле юнәлешләргә төрлечә. Магистрларның, бакалаврларның да бер-бер урынга 30-ар, 40-ар документ тапшырган кешеләр булды. Бигрәк тә менә конкрет итеп китсәк инде, рус һәм чит ил филологиясе югары мәктәбенең педагогик белем бирү, инглиз теле һәм икенче чит тел дигән юнәлешкә бер урынга 48 гариза керде. Һәм шулай ук мәктәпнең филология, чит ил филологиясе, инглиз теле һәм испан телләре дигән бүлеккә бер урынга 38 гариза керде. Менә бу безнең башка елда бик популяр булган юнәлешләр, быел да шундый зур конкурслар булды бу юнәлешләргә. Бүгенге көндә инде бу конкурс аша үтеп бюджет урыннарын япканнан соң берничә поток әйткәнемчә түләүле студентлар җыйдык һәм менә бүгенге көндә безнең 750 студент кабул ителде вузга. 750 студент. Бу бераз гына узган елгы саннар белән караганда азрак, ләкин узган ел без 900-га якын кабул иткән идек. Быел да шул ук 900 тирәсе булыр дип уйлыйбыз, чөнки менә әйткәнемчә сентябрьдә чит ил студентларына да экзамен алабыз. Безнең бүгенге көндәге исәпләүләр буенча безгә килергә, безнең институтка килергә теләк белдергән 200-дән артык чит ил студенты бар. Конкретрак әйтеп әйтсәк 207 тирәсе дип беләм. Менә бүген аның 53-е имтихан бирә. Киләсе көндә тагы имтиханнар бирәчәкләр. Бу 53 кеше Таҗикстаннан гына килгән балалар әле. Һәм шуларның бер 150-сен генә алсак та, безнең узган елгы саннарга шул 900 тирәсе саннарга килеп чыгарбыз дип уйлыйм. Бу менә конкрет бөтен институт буенча тагы әгәр дә теге сыйфат күрсәткечләре турында әйтсәк, biz бит инде гадәттә егы нәтиҗәләре турында әйтәбез. Уртача егы нәтиҗәләре күп булган. Быел менә институт буенча уртача безнең көндезге бүлектә бердәм дәүләт имтиханнарының уртача нәтиҗәсе 87 балл булды. Бу уртача. Узган ел ул безнең 85 балл иде. Менә 2 баллга артты. Быел һәм шул исәптән сезне билгеле кызыксындыра торгандыр татар теле һәм әдәбияты юнәлешенә кабул ителү конкрет. Узган елда шул турдарак без нигездә сөйләшкән идек. Быел безнең татаристик һәм тюркология югары мәктәбенә шулай ук
бюджет орыннары бүлеп берилди. 67 бакалавр орыны һәм 29 магистр орыны. Бу орыннар барысы да ябылды. Бүтән юнәлешләргә конкурс булды. Нәкъ менә татар теле әдәбияты юнәлешенә килсәк, татар теле әдәбияты юнәлеше буенча безнең 2 төп юнәлеш буенча безнең уку планнары бар. Һәм төп 2 юнәлеш буенча кабул иттек. Моның беренчесе педагогик белем бирү, татар теле һәм әдәбияты һәм инглиз теле, кытай теле белән дә алдык быел. Бу ягъни булачак укытучылар, татар теле әдәбияты укытучылары. Безнең анда 20 бюджет урыны бар иде һәм 21 кешегә бүгенге көндә договор белән кабул иттек. Менә бүген анда 41 кеше бу группада. Әйткәнемчә, әле чит ил студентларын дәвам итү бара. Бераз артыр дигән өмет бар бу саннарны. Һәм икенче юнәлеш филологлар, практик филологлар, татар теле һәм әдәбияты юнәлеше. Бу өлкәдә безнең узган ел белән чагыштырганда бюджет урыннары бераз кимеде. Узган ел без 25 кеше алган идек бюджетка, быел кызганычка каршы 15 кенә кеше. Бу нәрсә белән бәйле гомумән бөтен университетка узган ел 75 бюджет урыны биргәннәр, быел 45 кенә бюджет урыны бирделәр. Бөтен университетка бу елабыгларны кушып, филиалларны кушып, шул 45 бюджет урынының 37-се безнең институтка бирелде. Шушы 37 бюджет урынының безнең 15-е без татар филологиясе студентларын кабул иттек, 15-не рус филологиясе студентларын һәм 7 бюджет урыны биргән идек чит ил филологиясына. Һәм бүгенге көндә шушы 15 бюджет урынына кабул иттек һәм шуңа өстәп яңадан 11 кеше договорга кабул иттек. 11 кеше договорга. Менә шулай итеп безнең бүгенге көндә бакалаврлар бюджет урыннары 35 бакалавр булды һәм барлыгы 54 бакалавр. Бу әйткәнемчә чит илдән килгән студентларны исәпләмичә. Безнең өмет бар андан да килерләр дигән. Узган ел белән чагыштырганда быелгы татар теле әдәбияты юнәлешенә кабул итүнең төп аермасы шул. Узган ел 2016 елда безгә телләр программасы нигезендә Татарстан Мәгариф министрлыгы белән берлектә татар теле әдәбияты һәм башлангыч белем бирү дигән юнәлешкә 25 кеше кабул иткән идек. Алар инде договорниклар булып исәпләнделәр, ләкин алар өчен акчаны Татарстан Республикасы түләде һәм стипендияны да Татарстан Республикасы түләде. Кызганычка каршы менә бу алар инде быел 2нче курска күчтеләр ул студентлар. Быел без шулай исәбез бар иде менә мондый группаларга, татар теле әдәбияты башлангыч класс укучылары. Кызганычка каршы бу саннар безгә быел бирелмәде. Киләчәктә бәлки бирелер дигән өмет бар. Шул исәптән безнең беренче курслар башка еллар узган ел белән чагыштырганда бераз кимрәк. Менә бу гомумән алганда кабул итү саннар буенча гына әйтсәк инде. Рәхмәт. Институт шулай ук төп белем бирү юнәлешләреннән тыш өстәмә белем бирү курслары да ачкан. Быел яңа юнәлешләр бар. Бу хакта Гөлнара ханым сөйли. Рәхим итегез. Добрый день. Я бы хотела вкратце проинформировать о тех программах, которые реализуют в нашем институте на базе Казанского международного лингвистического центра. То есть этот центр один из самых крупных центров, который осуществляет программы дополнительного образования в Казанском федеральном университете, наверное, в целом в Казани. Ну и учитывая нашу специфику нашего университета, конечно же, основные программы – это языковые программы. То есть в целом на данный момент мы предлагаем 49 программ. На нашем сайте они обозначены. В первую очередь это программы переподготовки, то есть программы, которые позволяют получить диплом Казанского федерального университета как дополнительную специальность. И на эти программы у нас во многом идут наши старшекрупники, то есть те, кто на старших курсах у нас обучаются, а также те специалисты, которые хотят переквалифицироваться, получить дополнительную специальность. То есть, например, одной из самых востребованных является программа переподготовки по английскому языку. Сюда приходят и юристы, и экономисты, то есть те, кто хотел бы дополнительно получить диплом, который позволяет вести профессиональную деятельность в данной сфере. В этом году мы также открываем новые программы. У нас есть востребованные программы по русскому языку как иностранному, то есть те, кто преподает русский язык как иностранный для иностранцев здесь и за рубежом.
Есть программа «Иностранный язык» по методике преподавания иностранного языка. Она в первую очередь ориентирована на тех студентов и специалистов, которые получили образование, например, по лингвистике, по филологии, но которые не имеют педобразования, соответственно, не могут работать в педучреждениях, государственных учреждениях. Ну вот они могут получить у нас такую подготовку. Кроме этого, мы осуществляем программы повышения квалификации, и здесь в первую очередь это те программы, по которым мы работаем в рамках соглашения с Министерством образования Республики Татарстан. К нам приходят учителя Республики Татарстан. Самый большой набор – это по программам повышения квалификации по татарскому языку и татарской литературе. Это уже второй год, когда мы осуществляем эти программы. Вот за этот год мы уже более 500 человек обучили, и еще столько же будем обучать вот в этом семестре. То есть, кроме программ повышения квалификации по татарскому языку и литературе, кстати, они отдельно ориентированы для русскоязычной аудитории, есть отдельно для татароязычной аудитории. То есть здесь, в общем-то, с Министерством образования мы очень плотно работаем и смотрим на те необходимые качества и компетенции, которые необходимы для наших учителей в школах. Есть еще программы по русскому языку, литературе, по иностранному языку, по музыкально-художественным дисциплинам, по ИЗО. То есть достаточно большой объем работы, который мы осуществляем. Кроме этого, есть отдельные программы, к нам приезжают из других регионов, которые уже мы самостоятельно реализуем, программы по тестологии, в частности, программы по ВГОС. То есть много достаточно программ. Кроме этого, есть общеобразовательные программы, программы для школьников. Мы работаем в том числе с некоторыми регионами. Вот со школой Актанышской гимназии, например, мы работаем. Осуществляем программы подготовки к школьным олимпиадам по филологическим дисциплинам. С Таберечно-Челнинскими некоторыми школами также работаем. То есть это востребованные достаточно программы, они позволяют готовить на высоком уровне школьников к региональным олимпиадам, городским олимпиадам. Кроме этого, есть программы, большой набор программ по русскому языку как иностранному, которые ориентированы еще и на иностранцев. Вот это, наверное, для нас сейчас одна из больших точек роста. У нас, как вы знаете, и в Казанском федеральном университете в целом растет количество иностранных студентов, растут количество программ, связанных с этим. У нас есть летняя и зимняя школы, на которые мы приглашаем иностранных студентов, то есть к нам приезжает из европейских стран и из азиатских стран. Достаточно много студентов, обучающихся и изучающих русский язык как иностранный. Вот это, наверное, основные программы, которые хотела сказать. Рахмет, Әлфия ханым, инде сұрау сізге. Быйыл да КФУ гадәттәгечә татар теле курслары оештыра. Теләүчеләр өчен менә шул хакта тулырак сөйләгез. Рәхмәт. Хәерле көн. Башта бу курслар турында әйткәнчә, Рамил Хәмитовичның сүзләрен дәвам итеп, быелгы кабул итүгә кагылышлы кайбер дәлилләргә тукталасым килә. Рамил Хәмитович бакалавриат программалары турында әйтеп үтте. Без шулай ук быел магистратура программасына да студентлар кабул иттек. Бик кызыклы программаларыбыз бар. Татар теле әдәбияты, теория, технологиялар дигән көндүзге һәм читтән торып укыту программасы. Бу педагог белем бирү юнәлешендә бу магистратура программасына безнең бакалавриат программасын тәмамлаган студентларыбыз бик теләп кирделәр. Әйткәнемчә, көндезге һәм читтән торып уку буенча студентлар кабул иттек. Шулай ук зур популярлык казанган программабыз мәдәният аралашуларда төрки телләр. Бу программа үзенә Казан вузлары студентларында, башка төрки республикалардан, мәсәлән, быел Башкортстаннан, Чувашстаннан бу республикаларның университетларын тәмамлап килгән студентларыбыз бар. Һәм шулай ук бу программа чит ил студентлары арасында да популяр. Ел сайын Кытайдан, Төркиядән,
быел Таджикстаннан, Казахстаннан бу программага укырга килгән студентларыбыз бар. Bundan кала безнең югары мәктәп сәнгать юнәлешендә дә кабул итү башкарды һәм студентлар әзерлибез. Бу дизайн, интерьер дизайны һәм читтән торып музыка белгечләрен әзерлибез. Гомуми алганда быел без татар теле әдәбиятына магистратура һәм бакалавриатка 144 студент кабул иттек. Сәнгать юнәлешендә безнең 90-га якын студент кабул ителде һәм читтән торып һәм көндезге бүлекләргә. Татар теле курсларына килгәндә, ел сайын көз көне үткәрелә торган татар теле курсларына бүгенге көндә теркәлү бара. Университетның безнең институт сайтына кирип электрон теркәлү үтәргә мөмкин. Курслар 18 сентябрьдән башланыр дип көтәбез. Бүгенге көндә татар теле курсларына 530 кеше теркәлгән. Бу саннарны күреп була, әгәр дә мәсәлән сайттан карасагыз, һәр теркәлгән теләүче, татар теле өйрәнергә теләүченең исеме, фамилиясе күрсәтелгән, исемлегебез бар. Димәк, біз киләсе атнада оештыру җыелышы үткәрәчәкбез һәм бу курсларда татар теле өйрәнүчеләр белем буенча төркемнәргә бүленәчәк һәм һәр көнне кич белән безнең институтта татар теле курслары эшли башлаячак. Курсларда, димәк, һәр төркем атнага 2 тапкыр 3 сәгать татар теле өйрәнеп, декабрь айында татар теле өйрәнү буенча кулларына таныклык алачаклар. Курсларга теркәлүчеләр саны быел былтыргыдан күбрәкме, азракмы? Бүгенге көндә былтыргыдан күбрәк, чөнки былтыр без 480 теркәлүче белән башлаган идек, бүген инде 530. Әле бу атнада теркәлү бара. Әлфия ханым, менә бу курслар беренче тапкыр гына үткәрелми бит, ниндидер нәтиҗәләр турында да бәлки әйтергә мөмкиндер. Шушы курсларны үткән кешеләрдән нинди дә булса шәрехләр килә бит инде сезгә. Аларга шуннан да ярдәм итәме ул курслар? Сез журналистларга мәгълүм, бу курслар инде шундый зур масштаб белән 2011 елдан бирле үткәрелә. Башта 1200 кеше язылган иде, хәтерлим, 52 төркемгә бүленеп без татар теле өйрәттек. Шуннан аннан соң инде ана теле онлайн мәктәбе эшли башлагач курсларга язучылар саны әзрәк кимеде. Әмма ләкин ел сайын без 500-600 тирәсе Казан халкын теркәп бу курсларда татар теле укытабыз. Шунысы кызыклы, инде еллар дәвамында йөргән курсистларыбыз бар. Әгәр дә A1-дан башлаган кешеләр беренче тапкыр A1-дан башласа, курска килүчеләр, алар мәсәлән A2, B1 дәрәҗәсендә укып кулларына таныклык алалар һәм аларның шәрехләүләренә караганда, әйтүләренә караганда бу курслар алар өчен бик кирәк. Чөнки алар килгәндә үзләренә ниндидер максат куеп киләләр. Әлбәттә, телне оныткан татарлар килә, алар туган телләрен яңадан өйрәнергә телиләр. Шулай ук катнаш гаиләләре булган гаилә вәкилләре килә. Мәктәп балалары да йөри, чөнки бу курсларда алар аралашырга өйрәнәләр, сөйләшергә өйрәнәләр. Кайбер курсистлар эш буенча, мәсәлән, бик күп былтыр шәфкать туташлары укыды, хастаханәләрдә, сыркауханәләрдә эшләгәндә олылар белән, авылдан килгән авырулар белән аралашыр өчен татар теле кирәк дип килделәр. Һәм алар инде уку дәверендә үзләренең тел өйрәнүләрен практикада сынап карап, дәресләргә килеп сөйлиләр иде. Менә сөйләштек, авырулар бик шатланып, безнең татарча белүебезне күреп, үзләренең моң-зарларын сөйли башладылар. Ләкин әле безнең белемебез бик аз. Без исәнмесез, хәлегез ничек дигәч, алар сөйли башлагач, әле без аңлап та бетермибез дип шундый күңелле сөйләшүләр була иде. Минемчә, әгәр дә бу курска килеп 3 ай буе бер дә дәрес калдырмыйча дәрескә йөргән тыңлаучы барыбер үзенә кирәкле шушы программа күләмендә белемне алып китә һәм теләгән очракта үзенең тормышында куллана ала. Әлфия ханым, тагын бер сорау, КФУның сез эшләгән бүлеге, югары мәктәбе, шулай ук туган телгә багышланган зур конференциялар уздыра иде ел сайын. Быел шундый конференциялар уздыру планлаштырыламы? Традиция буенча көз көнне без зур фәнни чарага җыелабыз. Быел да бу чара булачак. 19-21 октябрьдә безнең институт базасында телләр һәм мәдәниятләр халыкара саммиты үткәрелә. Саммит кысаларында төрле конференциялар бар, рус теленә караган конференцияларда, укыту методикасына караган конференцияларда. Әмма саммитның төп күрсәткече булган конференция ул туган телләрне һәм мәдәният
мәдәниятләрне саклау конференциясе. Бу конференция ел сайын үткәрелә. Бу конференция һәм Татарстан, һәм Россия, һәм чит ил галимнәрен җәлеп итә торган конференция. Быел да инде күпләгән галимнәр бу конференциягә катнашырга теләкләрен белдерделәр. Конференциягә гаризалар 15 сентябрьгә хәтле кабул ителә. Һәм конференция эчендә тагын кичкенә симпозиумнар бар. Һәм шул симпозиумнарның берничәсен әйтеп үтәсем килә. Мәсәлән, тюркология проблемаларына караган симпозиум, туган телләрне, татар телен укытуга караган симпозиум һәм ике телле белем бирү проблемаларына караган симпозиум әлеге конференция кысаларында үтәчәк. Без журналистларны көтеп калабыз бу конференцияга һәм сез дә үзегезнең өчен кызыклы мәгълүматлар табарсыз конференция эшчәнлегедән, кызыклы галимнәр белән танышырсыз дип уйлыйбыз. Әле бу хакта тагын да хәбәр итәрбез. 19-21 октябрьдә булачак конференция. Бу хакта әле Татар-информда шулай ук матбугат конференциясе да уздырырбыз. Хәзер, хөрмәтле журналистлар, сезнең сорауларга күчәбез. Рәхим итегез. Сорауларыгыз безнең спикерларга. Güzel Elim ve Яңа Гасыр каналы. Рамил әфәнде, сезгә беренде бу сорау име. Татар теле һәм әдәбияты юнәлеше буенча быел ничә студент кабул ителде? Менә сез аерым-аерым санап әйттегез, әйме? Җыеп кына алганда, менә быел татар теле һәм әдәбияты юнәлеше буенча ничә студент белем алачак? Һәм сез әйттегез, бюджет урыннары кимеде дип. Әйме, ни өчен кимеде? Ихтыяҗ юкмы, сорау юкмы? Нәрсә белән бәйле бу? Беренче курска татар теле әдәбияты юнәлешендә быел көндезге бүлеккә кабул иттек 91 кеше. Магистрларны һәм бакалаврларны бергә исәпләп. Бюджет урыннары кимеде әйткәнчә филологиядә кимеде бюджет урыннары узган ел 25 иде, быел 15-кә калды. Әйткәнчә Мәскәүдән узган ел 70 урын биргәннәр министрлык безнең университетка. Быел яртылаш киметеп бирде. Бу Мәскәүдән килгән саннар. Ихтияҗ без аны берничә тәлабыз Мәскәү ничек бирә? Без сорыйбыз 100-не, Мәскәү бирә 50-не мәсәлән. Һәм менә уртача кабул итү баллары нинди булды татар теле һәм әдәбияты? Татар теле һәм әдәбияты юнәлеше буенча быел узган елга караганда югарырак, бердәм дәүләт имтиханнарының уртача баллы 84 булды быел татар теле юнәлешендә. Гадәттә әйтәләр бит, татар теле юнәлеше буенча татар филологиясына бары тик башка җиргә укырга керә алмаганнар гына керә дип. Менә конкурс нинди иде? Менә бер аерым гына юнәлешне алсак, мәсәлән, аерым гына юнәлештә күрсәтү асатрак инде аны. Педагогик белем бирү, татар теле һәм әдәбияты, татар теле әдәбияты укытучылары эзләү. Узган елда 20 бюджет урыны иде безнең. Быел да 20 бюджет урыны. Шуңа күрә чагыштыру асатрак. Узган ел мәсәлән, бер урынга 7,4 кеше иде. Шушы нигә конкурс. Быел 7,8 кеше. Шушы 20 урынга конкурс. Узган ел бердәм дәүләт имтиханнарының билгесе 85 иде. Түгел 85. Быел 86-да 4. Менә урын брук булса бердә кимемәгән чиракта да бердәм дәүләт имтиханында саны күрсәткече арта, конкурста арта. Менә бу юнәлеш турында әйтсәк инде конкрет. Шуңа күрә ихтияҗ бар, Аллаһка шөкер. Юк, андый фикер белән килешмим. Бездә шундый менә нәкъ менә шул педагогик белем бирү юнәлешендә шундый килүчеләр бар. Минем әтиянием, әби бабам ничәнче буын мин татар теле әдәбияты укыткан дип шундый килүчеләр бар. Һәм ел дәвамында без бит төрле конкурслар, кичәләр үткәрәбез. Фестивальләр, олимпиадалар, менә шуларга килеп йөргән укучылар бик күп килә. Алар инде безнең белән таныш, безнең конкурсларда катнашкан, безнең таләпләр белән риза булган, безнең алар белән элемтәләр бар. Алар нәкъ менә безнең институтны, шушы юнәлешне яратып, шуны киләчәктә үзләрен татар теле һәм әдәбиятына багыштырырга дип килгән кешеләр бик күп. Рәхмәт, тагын сораулар бармы? Рөстәм Исаков, мин Рәдиф әфәндегә дип әзерләгән идем сорауны ярар хәзергә бирәбез. Рамил әфәнде, Әлфия ханым, менә Татарстан мәгариф министры Энгел Фәттахов педагогика институтын яңадан торгызу кирәклеген күтәреп чыккан иде. Ул әйткән, бу татар мәктәпләре өчен укытучылар әзерләүне хәл итәчәк диде ул. Педагогика институтын яңадан торгызу. Сез моның белән килешәсезме? Һәм бу хакта сүз булдымы университетта? Педагогик югары уку йортын торгызу турында мин әйтә алмыйм. Минем
андый компетенцияларым юк. Ләкин бүгенге көндә мин үзебезнең институт турында гына әйтә алам. Безнең институт педагогик белем бирү юнәлешендә татар теле укытучылары, рус теле укытучылары, чит теле укытучылары әзерли. Булар буенча без тулысынча республика ихтыяҗларын канәгатьләндереп киләбез бүген. Алар республика җитәкчелеге сораганча татар теле укытучылары да җитә мәктәпләргә, чит теле укытучылары да, рус теле укытучылары да. Башка юнәлешләргә килсәк, биология, математика, алар турында мин әйтә алмыйм, бездә бит алар әзерләми безнең институттар, башка вузның башка институтларында әзерләнә. Bu haqda siz bilmalı indi kıskası. Юк. Рәхмәт. Рамил Хәмич сүзләренә кушылам. Мәзәккәнемчә, Рамил Хәмич әйткәнчә, без татар теле әдәбияты укытучысын хәзерлибез. Һәм алар әлбәттә татар теле әдәбиятын татарча укыта. Монда сүз бит инде башка фәннәрне татарча укыту буенча бара. Бу мәсьәләдә башка институтларда да эш алып барыла дип уйлыйм мин. Чөнки андый төркемнәр оештырылды. Мәсәлән, физика институтында андый төркем бар. Тулаем әйткәндә, бу сорауга тулысынча җавап бирә алмыйбыз без. Рәхмәт, сорауыгыз, рәхмәтегез. Шәһри Казан газетасы Эльвира Музафарова. Менә бу татар теле әдәбият һәм юнәлеше буенча педагогика белем бирү юнәлеше булып чыга инде. 20 бюджет урыны һәм 21 контракт буенча кабул ителде дигез. Бу түләүле дип аңларга инде. 21 түләүле инде. Ничә сум уку шушы юнәлеш буенча? Бер елга 102 мең. Безнең төрле юнәлешкә төрлечә бәяләр. Шушы ук Татарча һәм тюркология югары мәктәбендә моннан бик күпкә югарырак юнәлешләр бар. Мәсәлән, дизайн да түләү 169 мең. Безнең университетта быел чит телләргә, чит тел укытучыларына түләү 110 мең. Менә бу татар теле, рус теле укытучыларына юнәлешләренә түләү 102 мең. Укырга керүчеләр арасында күбрәге Татарстаннан яки чит төбәкләрдән? Күбрәге Татарстаннан. Чит төбәкләрдән без ел беренче курска 3-4 кеше керде булар. Нигездә Чувашиядән һәм Башкортстаннан, башка өлкәләрдән бик юк. Кызганычка каршы соңгы елларда башка өлкәләрдән бик килүчеләр юк. Азрак, һәрхәлдә барым бар, азрак. Бу инде төрле сәбәпләр белән аңлатыла. Һәм чит илдән дә бар, чит ил студентлары да. Рәхмәт, тагын сорауыгыз, Татар информ рәхмәтегез. Татар информ Гүзәл Насыбуллина. Әлфия ханым, менә шушы курсларга язылучыларның яшьләре ничә яшьтән алып, ничә яшькә кадәр, ничә яшьтәгеләр арасында күбрәк популяралар? Бу курсларга йөрүчеләрнең яше төрле. Димәк, мәктәп укучысыннан алып, инде пенсия яшендәге кешеләр дә бар. Төп өлешен яшьләр тәшкил итә, студентлар һәм төрле оешмаларда эшли торган 30-40 яшь арасындагы кешеләр күбрәк. Ел саен шулай күзәтелә. Мәктәп балалары алар аерым укыйлармы, Аерым укымыйлар, алар да зурлар белән бер төркемдә дип әйтгәндә, я ул әти-әнисе белән килә, гадәттә әти-әниләре белән, гаилә белән йөриләр, әтисе, әнисе, баласы, һәм ул менә шушы төркемнәрдәге аралашу мөхитенә кереп, татарча сөйләшү. Без бит мәктәп программасы белән укытмыйбыз, үзебезнең программа белән укытабыз. Аралашуга өйрәтә торган, коммуникатив методка корылган программа белән. Шуңа күрә алар өчен махсус төркем юк мәктәп балалары өчен. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын бер сорау гына бирим инде. Кызганычка каршы пресс-конференциядә безнең вуз җитәкчелеге катнашмый, шуңа күрә сорауны сезгә бирергә туры килә инде. Соңгы елларда менә шушы КФУда безнең татар рухы, татарлык кими диләр. Бик күп язып чыгалар. Менә сез бу фикер белән килешәсезме? Чынлап та татарлык кимиме бүген КФУда? Сорау кемгә? Рәхмәтегез, Рамил Без әфәнде. бу сүз белән килешмибез, чөнки безнең институт татар халкына, татар милләтенә хезмәт итә торган институт. Беренчедән менә санап үткән юнәлешләрдә безнең төп эшебез белгечләр әзерләү, әмма бик күп чаралар үткәрәбез татарны саклау буенча. Барыгызга да мәгълүм, үткән уку елында без татаристика үзәге оештырып, аның бик матур утырышларын үткәрдек, төрле программалар, мәсьәләләргә багышланган. Моннан кала язучыларның, галимнәрнең юбилей конференцияларын үткәрәбез. Язучылар белән очрашулар һәр даим булып тора. Студентлар арасында төрле конкурслар, мәктәп укучылары өчен төрле конкурслар. Мин университетта татар рухы кими дигәнгә ышанмыйм. Ничек бар?
Хәзер менә сайтны татарчага тәрҗемә иттек, бүгенге көндә эшкәртү була. Бара әле анда хаталар бар, biz аларны төзәтәбез. Университетның сайты татарча эшли башлады. Барыгыз да беләсез, конгресста бу тәкъдим яңгыраган иде һәм biz аны кабул итеп, бик тиз арада эшкәртеп чыктык. Минемчә, бу сүз белән мин үзем килешмим. Сайтны ничек башкарасыз? Алданрак сез үзегез тәкъдим ясаган идегез инде, мәсәлән, ректорга да әйдәгез татарча ясыйк дип, сезнең сүз ул вакытта әле ничектер барып җитмәгән име, хәзер инде җәмәгатьчелек белән бергә әйтелгәч башкардылармы? Һәм сез моның бөтен җаваплылыгы сезнең дә моның информация кертү, тикшерү, хаталар анда. Без тәрҗемә безгә бирделәр, основной контент демәк, төп контентны бирделәр, biz аны тәрҗемә иттек. Бүгенге көндә әлеге ул контент эленде, әйткәнемчә тикшерү бара, хаталар барыбер үзегез беләсез кала. Һәм biz яңалыкларны үзебезнең институт сайтында biz татарча мәгълүмат бирәбез, бездә үткән чаралар турында татарча мәгълүмат бирәбез. Университет ул мәгълүматларны да алып куя иде, татарча булса да. Әмма хәзердән башлап инде biz яңалыкларны да тәрҗемә итә башлаячакбыз һәм biz бары тик мәгълүмат бирәбез. Ул сайтка урнаштыру ул башка структураларда. Biz özümüz tərcümə etdik, Укытучылар коллективы tərcümə etdi. Яңалыкларны бүгенге көндә минемчә журналистлар тәрҗемә итә, татар журналистлары, әмма ләкин киләчәктә без алар белән бергә эшләрбез дип уйлыйм. Татаристика буенча очрашулар үзәк советы белән булышып була. Булыр дип өметләнәбез. Сентябрь ае оештыру булганга быелга бу айда әле булмаячак татаристик үзәгенең утырышы, киләчәктә дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Җавапларыгыз өчен тагын сораулар бармы? Рәхмәт. Хәерле көннәр. Ялкын журналына Фазылин Илназ булам. Татфак борынгыдан килгән, үткән заманнардагы татфак дип әйтгәндә, һәр вакытта да егетләр һәм кызлар белән аерылып торды. Саннары буенча шыры белән егетләр күп булды, шыры белән кызлар күп булды дип әйтгәндә, бүгенге көндә ничек анда хәлләр? Егетләр күпме, кызлар күпме? Яңа кабул ителгәннәр арасында дип әйтәм мин. Беренче курска кабул итүчеләр арасында. Әле бүгенге көндә андай гендерный юнәлештә анализ ясалмады, ләкин мин кабул итү имтиханнарында гына беләм, 3-4 генә егет кызганычка каршы беренче курска керде, бу бакалавр юнәлешләренә. Шул тенденцияны саклай инде, нигездә 90% да кызлар. Беренче курста шулай ук. Рәхмәт. Тагын сораулар булса, Бәлки соңгы сораудыр инде. Татар филологиясын тәмамлаучылар безнең менә ниндидер бер анализ алып барыламы, сезнең күзәтәсезме? Барсы да мәктәпкә барамы? Менә нигездә мәктәпкә баралармы? Әллә инде башка өлкәләрне сайлыйлармы? Безнең һәр елны шундый аерым бер университетта отдел бар, һәр трудоустройство отдел дип атала инде ул. Һәм үзебездә анализлар үткәрәбез, кураторлар аша дөрес менә быел 16-нчы елны тәмамлаганнарның тулаем саннары бездә юк. Без аны менә хәзер эшкәртәбез, алар безгә язып җибәрәләр, телефоннар аша эшлибез. Мин шуңа күрә быелгы чыгарылыш турында әйтә алмыйм, аларның эшкә урнашулары. Менә узган ел турында бездә тулы информация бар. Узган елда безнең тәмамлаган кешеләрнең 75%, 78% эшкә урнашты. Шуның 78%-ның татфак турында әйтәм мин. 74 тәнишә проценты нәкъ менә үз юнәлеше буенча эшкә урнашты. Бу мәктәп бакчалары, мәктәпләр, филологлар инде билгеле үз юнәлешендәләр, мәктәпкә генә түгел. Шуңа күрә бу бер безнең проблема бар инде, монда 6-7 ел элегрәк. Алар кайда гына эшләмиләр, ләкин мәктәпкә балалар бакчаларына бару әзрәк иде. Менә безнең процент хәзер 70-80%-ка җитте, үз юнәлешләре буенча эшкә урнашалар. Бар безнең үзебезнең институтның да татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең дә махсус базовый мәктәпләре бар. Бу район үзәкләрендә дә бар, Казанда да бар. Безнең институтның гомумән 26 шундый базовый мәктәбе бар. Татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең Демәк, безнең югары мәктәпнең базы мәктәпләре бик ни булды, инде кабатлау булды. 2-нче татар гимназиясе, 17-нче татар гимназиясе, 4-нче интернат лицей, кызлар мәктәбе, Актаныш, Чүпрәле мәктәпләре һәм Кукмарада Ядегәр мәктәбе.
бу мәктәпләр белән без элемтәдә торабыз. Һәм шундый матур традиция хәзер мәктәпләрдә безнең белән бергә уртак конференциялар үткәрелә башлады. Без бу мәктәпләргә барып, конференция оештырып, укытучылар өчен, укучылар өчен шундый чаралар үткәрәбез. Рәхмәт. Тагын сорау. Хәерле көн, Ватаным Татарстан, Сәрия Мифтахова. Мәктәпләрдә рус телле балаларга татарча өйрәтә алмыйча интегәбез бит инде. Татар теле укытучыларын әзерләүгә нинди үзгәрешләр кертеләчәк? Дәреслекләр, яңа дәреслекләр әзерләнәме? Рәхмәт. Яңа дәреслекләр нәрсә күздә тотыла? Вуз дәреслекләре дип әйтәсезме сез? Мәктәп дәреслекләреме? Димәк, беренчедән вуз дәреслекләренә килгәндә, бүгенге көндә бездә вуз дәресләре эшләүнең проекты эшләнде. Татар теленнән, татар әдәбиятыннан төп дәреслекләр үзебездә эшләнәчәк. Традицияләрен дәвам итеп, яңалыклар белән укытучылар әзерләгәндә яңа методика бирелә шулай укучыларга, педагог белем бирү юнәлешендә укый торган студентлар өчен. Мәктәп дәресләренә килгәндә, мәгълүм булганча, быел май аенда татар телен әдәбиятын укыту концепциясе кабул ителде. Бу концепцияны Фәннәр академиясе белән без бергә эшләдек. Нигездә без концепцияны татар теле укыту юнәлешен эшләдек, әдәбият юнәлешен Фәннәр академиясе. Шуннан соң бергә утырып, килешеп, уртак бер концепция барлыкка килде. Һәм яңа концепция буенча татар теле туган тел һәм дәүләт теле булып укытыла башлаячак. Хәзерге вакытта без татар телен татар мәктәбендә, татар теле рус мәктәбендә һәм татар теле русларга бүлеп укытабыз 3 юнәлеш буенча. Концепция 2 юнәлешкә кайтып кала. Һәм шунысы кызыклы һәм кирәкле дип уйлыйбыз. Дәүләт теле булып укытканда концепция Европа стандартларына нигезләнеп, дәрәҗәләргә дәреслекләр, димәк, татар теле дәүләт теле буенча төзелгән дәреслекләр Европа стандартларына нигезләп, дәрәҗәләргә бүлеп эшләнәчәк. Һәм бу рус теле һәм башка милләт балаларына татар теле өйрәтүдә җиңеллекләр китерер дип уйлыйбыз. Һәм әлбәттә концепция нигезендә яңа төр дәреслекләр эшләнергә тиеш. Рәхмәт. Сораулар бармы тагын? Әгәр сораулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Зур рәхмәт сорауларга җавап биргәнегез өчен, зур рәхмәт коллегалар, барыгызга да уңышлы эш көннәре телибез. Рәхмәт барыгызга да.